Бүгін Галиаскар Камал театры бинасынан үй жылысы біркілі. Мұнда Рүстем Миңнехановны республиканың үрнек алырдай 6 ғойләсе нәсіл тарихлар белән таныштырам. Милләтләре яшәгән урыннары төрле, шуңа кунакларны да һәрберсе үзенчә каршы алды. Берәүләре җыр бию, икенчеләре халкының милли ризыклары белән. Здравствуйте, гости дорогие! Ассаламу алейкум, азиз мехмандар! Лазов ярцыфлар Рүстем Миңнехановны татар, урыс, белорус, үзбәк телләрендә сәламли. Хәрбиләр, мөгаллимнәр нәселе бу. Олар буын туганы турында мәгълүмат изләп тапкан. Чаще общаться, наверное, мы стараемся. Ешрак аралашырга тырышабыз. Туганнарыбыз дөньяның 27 шәһәрендә яшәсә дә, без бердәм. Бу ата-бабаларыбыз турындагы истәлекләрне саклап калырга ярдәм итә. Абдрахмановларның нәсел тарихы исә Дагыстанга ук барып тоташа. Бабалары репрессия вакытында Ютазыга җибәрелә һәм монда татар кызына гашыйк була. Хәзердә аварлар һәм татарлар гореф-гадәтләрен саклап яшиләр. Бабаларының папахылары һәм әбиләренең балан бәлеше рецепты алар өчен иң кадерле ядкарлар. Магомед бабабыз тумышы белән Дагестаннан булгач, менә балан бәлеше белән әбиебез аны үзенә гашыйк иткән. Һәм бу балан бәлеше рецепты безнең гаиләбездә киленнәргә буыннан буынга күчә. Собадан Хан Тимировлар бабалары исеме белән бәйле ярышлар уздыра икән. Ул авылларында йортлар салу белән дан тоткан. Аның турында хәтер Хан Тимир чишмәсендә дә сакланган диләр. Рәхмәт. Демәкчә, еш була иде Собада эшләгәндә. Алла бер. 1907 елгы бабабыз Хан Тимир үзенең төп нигезен салганнан соң, үзенең нигез каршысында ук саркып утыручы сулыкны күреп алган. Һәм шул сулыкта чис тартып, уллары белән, кызлары белән чишмә ясаган. Хан Тимир чишмәсе дип без әле дәгән шуның тәмле суларын эчәбез. Катнашучылар нәселләре турында җыр биюләр аша да сөйли. Сәхнәдә Әхмәтҗановлар өздерә. Тарихлары 1716 елга ук барып тоташа. Балта осталары, тимерче, кәсепчеләр белән танылган нәсел бу. Иң кадерле истәлегебез буыннан буынга тапшырылып килүче тамга диләр. Безнең нәсел рәсми язуларга менә шушы тавык тәпиенә шатып куя торган булган тамганы. Әллә шул тавык тәпиенең шаукымы улыбыз Илнар бүгенгесе көндә шәхси тавык фирмасы хуҗасы. Уңышлыгына эшләп килә, Аллага шөкер. Бәйгедә Аксубайдан Андреевлар хәрбиләре туган якны өйрәнүчеләр белән дан тотуы турында сөйли. Кайбыштан Гарәфетдиновларның нәсел тарихы җырчы Галия Кайбецкаяга барып тоташа икән. Фестивальдә 5 ел эчендә 700-дан артык гаилә катнашкан. Рөстем Миңнеханов аларга шәҗәрәләрен өйрәнүләре өчен рәхмәтен җиткерде. Бу илебез киләчәге һәм аеруча татарларга хас үзенчәлек ди ул. Издано татары говорили, что они должны знать 7 поколений своих предков. Родословно не просто перечисляет представителей одного рода, а позволяет почувствовать себя неотъемлемой частью единого потока сменяющих друг друга поколений. Халыкара гаилә көне белән, әлеге Куркан бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык. Менә бүген күрешергә насыйп булды. Все было организовано очень душевно, чын күңелдән, шулай балалар белән. Татарстан гаиләләренә нәсел шәҗәрәләрен барларга, фондларда мәгълүмат тупларга республиканың архив эше буенча дәүләт комитеты ярдәм итә. Бу зур эш нәтиҗәсендә 10 мең кешенең гаилә тарихы шәҗәрәләрдә урын алган. Гыйбрәт алыклырып мирасының калганы бар, киткәне бар. Горуrsuz әйт сорасалар. Кайсы җирдән син? Кайсы илдән? Основа жизни человека это семья. Гаилә һәр кешенең тормыш нигезе. Ата-бабаларыбыз электән үк шулай дип әйтеп калдырган. Нәселләрегезне өйрәнүегез өчен рәхмәт сезгә. Бәйгенең бу елгы җиңүчесе дип Хан Тимировлар гаиләсе игълан ителде. Аларга Рөстем Миңнеханов 150 мең сумга сертификат тапшырды. Гүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.